Hayırlı kech, efirde yanılıqlar, studiyada Meryem Avzalova бүгінгі шығарылышта. Tezden safqa basacaq Müslim Orta Məktəbinin Akıtlar Zalı binasında bizə işləri başlandı. Şabuş atına tərbiyə kirək. Arğamaq at sportu məktəbində atda yürərgə də, onu qararıqa da yürədələr. Tabiğətini Alalov beyrəmi. Yanğausıda Kraşın tatarlarının Petrov beyrəmi uzdu. Әхәзрәргә һәм башка вакыйгалар хакында тулырак, җәй төзелеш һәм ремонт эшләре өчен иң кулай чор. Һәркем бу мөмкинлектән файдаланып калырга тырыша. Районда юлларны төзекләндерү юнәлешендә күләмле эшләр бара. Ремонт эшләре үзара салым һәм хөкүмәт программалары ярдәмендә башкарыла. Тулырак Фәридә Гайнетдинова репортажында. Югары Табын авылы халкы соңгы берничә елда юлларның торышы канәгатьләндерерлек булмавыннан зарланды. Шуннан да һава торышының яңгырлы, язгы һәм көзге вакытларда юлларда йөрү тагын да авырлаша иде. Быел авылда юлларны төзекләндерүгә керештеләр. Югары Табын авылының кооператив һәм Тукай урамнарында юллар төзекләндерелә. Авыл халкы да юлларны ясауга рәхмәтле булуларын белдерә. Бу юлларны без бик күптәннән көттек инде. Буна яңгырда да эшләделәр, яңгыр дип тормадылар, диттеләр, бик әйбәт эшләделәр. Шәһәрдә дә булай ясамыйлар. Капитальный ясадылар. Калын итеп щебенка җәйделәр, ике тапкыр асфальт җәйделәр. Бик матур, бик әйбәт. Бик шат без авыл халкы бик шат. Авыл кешеләре файдаланалар, файдаланырга ясын, исән-имин генә җөргә ясын бу юллардан. Без происшествий. Юлларның төзеклеге авылларның да йөзен билгели. Төзек, тигез юллардан һава торышының нинди генә вакытында да каршылыкларсыз үтә алу һәр авыл кешесенең күңеленә хуш килә. Югары Табынлыларга да ниһаять бу бәхет елмаячак. Алга таба да юлларны төзекләндерү юнәлешендә яңа эшләр башкару да планга куела. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Абдулла Тукай исемендәге Мөслим Урта мәктәбендә Акытлар залы төзелүе турында хәбәр иткән идек. Төзелеш эшләре дәвам итә. Бинаның диварлары күтәрелде, түбәсе ябылды. Хәзер төзүчеләр эчке бизәү, сәхнәне монтажлау һәм канализация системасын көйләү белән мәшгуль. Бу эшләр тәмамлангач, территорияны төзекләндерү эшләре башланачак. Объектны 30 августка кадәр кулланылышка тапшыру планлаштырыла. Ешкына юктан да зарланырга, уфтанырга яратабыз, канәгатьсезлек күрсәтәбез, шөкер итә белмибез. Янәшәбездә язмышның авыр сынауларына бирешмичә, тормыштан ям һәм тәм табып яшәүче райондашларыбыз да бар юк исә. Аякларына баса алмаса да сау-сәламәт кешеләрдә көнләшерлек итеп дөнья көтүче райондашыбыз Мияссәр Шәрипов шундый ир егетләрнең берсе. Әмәккә юлына килеп кергәч, Шәриповлар яшәгән йортны узак эзләргә туры килмәде. Иң матур, чәчәк гөлләргә күмелеп утырган ихата нәкъ менә аларныкы булып чыкты. Ихаталары да үзләре кебек балкып, елмаеп, ерактан ук үзенә тартып тора. Миләүшә һәм Мияссәр Шәриповлар елмаеп, татар халкына хас булган кунакчыллык күрсәтеп йортларына дәштеләр. Алар белән бергәләп үткәннәргә дә кайтып килдек. Ул вакытларны бик яхшы хәтерлим. Ул инде изгене истән чыгатан түгел. 2003 елның 9 августа иде ул. Бик авыр булып истә калды инде. Ну, мәдәләкин без моны башта бик авыр хәлдә калсак та, аннан без аны җиңеп чыктык. Чөнки гаилә кашан кирәк ул, менә шунда авыр чак килгәндә, бер-береңә ярдәм итеп, бер-береңә саклап калып, шулай итеп гаиләбезне саклап калдык. Аллаһка шөкер, балалар бар, ике улыбыз. Менә улларыбызга үсеп бетләр инде, шушы Мөслим районында калдылар бит инде. Мөслимдә яшиләр. Йорт башлыгы Мияссәр абый бүген дә бик көчле, Миләүшәсенә терәк, уллары Динар һәм Диязга киңәшче булып яши. Тормыш авырлыкларына бирешмәскә гаиләм булышты ди ул. Тормыш иптәшем ныклы булуы, авырлыкларда ул югалып калмады. Аннан соң инде бераз үзем хәрәкәтләнә башлагач, инде хезмәт. Хезмәт белән үземә көч табып, шуның белән юаныч табып, шуның белән алга таба бардык. Мияссәр абый тернәкләнеп коляскада хәрәкәт итә башлагач, бергәләп яңа эш башлау фикеренә киләләр Шәриповлар. Иң беренче булып тумбы өстәлләр ясауга керешәләр алар. Ират кеше гаиләне алып барырга тиеш дигән фикер белән яшәп, ул үзенә инде иштән генә уйлап яткан. Менә мин ничек нәрсә эшләсәм, гаиләмә яхшылык эше алырмы микән, ничек итеп таркатмам микән дип инде. Шуңа ул шушы эшкә кирип китте. Аннан Сарманда яшәүче никәшебез бар инде. Ул анында әзмә күпмә файдасы тиде. Аннан да үрнәк алды инде. Шулай бергәләшеп, менә улыбыз Уллахта 7нче класста укыйдыр, Динар. Шулай ишебез өйдә зал бүлмәсендә шушы мебель эшен башлады. Иң башта башладык без тумбы өстәлләрне эшләдек залда. Тузаны күп бит инде. Ятканда Миләүшә җыештырып ятадыр инде аларны. Сөртеп тузаннарын. Малайлар бәләкәй булгандыр. Малайлар бәләкәй булгандыр. Алар карап торып алар өйрәнделәр. Малайлар бәләкәй булгандыр. Алар карап торып алар өйрәнделәр. Малайлар бәләкәй булгандыр. Алар карап торып алар өйрәнделәр. Малайлар бәләкәй булгандыр. Алар карап торып алар өйрәнделәр.
Шулай икәнлек кенә эшкә киреп киттек. Язмышның авыр мезгилләрендә, катлаулы тормыш сынаулары алдында калганда гаиләнең бердәмлеге мөһим. Янәшәңдә терәк булырдай туганнарың, дусларың булганда, авырлыкларны җиңеп алга барырга көч тә, теләк тә була диләр Шәриповлар. Хатын кыз инде гаиләнең учагын сакларга тиеш. Һәр яклап та балаларга ул үрнәк, әни, аларга тәрбиясен бирә. Инде әтиләр эш эшләгәч, менә шул балалар инде үзләре әтиләреннән хезмәт тәрбиясен алып үстеләр. Аннан безнең өйдә әти дә бар иде. Биятабыз инде. Аннан да бик күп хезмәткә өйрәнеп калды. Менә улыбызга эләкте инде бәләкәй улакта бәләкәрәк ие. Шул менә гаиләнең көчле булуы бик кирәк һәр вакытта да. Төшенкелеккә бирелмәскә инде. Һәм инде үз-үзеңә ышанып, кырыйдагы терәкләреңә таянып, вакылларак фикердә булып, кырыйдагы кешеләр нык тәэсир ясый инде. Юлларында яктышы кешеләр очрасын мин андый кешеләргә. Миләүшә һәм Ясәр Шәриповлар гаиләсендә кунаклар еш була. Без әңгәмә корганда да аларга район башлыгы Альберт Хуҗин һәм урынбасары Азат Әхмәтҗанов килделәр. Бәхетле булулары йөзләренә чыккан Шәриповлар гаиләсенә килгән һәркем бәхетнең дә тормыш матурлыгында нәкъ менә алар мисалында ашык күрә һәм ашыграк аңлый башлыйлар. Фәридә Гантинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Сугыш елларының шаһиты булган сугыштан соңгы авыр чорларда үзенең юка гына иңнәре белән шушы авырлыкларга каршы көрәшкән апаларга, әбиләргә сокланмый мөмкин түгел. Никадәр генә авыр булмасын, бер кайчан да зарлануны белмәгән, канәгатьсезлек белдермәгән буыналар. Бүген матур тормышны күрә алуларына шөкер итеп, Аллаһның бәхетле озын гомер биргәненә рәхмәтле булып яши бу өлкәннәр. Торыш авылында яшәүче Фәридә Галиева шундый өлкәннәрнең берсе. 100-нче дистәсен вакыты башласа да, үткән елларында узган гомер юлларында яхшы хәтерли Фәридә апа. Сугыш башланганда аңа нибары 5 яшь була. Яланнарда үсә торган кузгалак, кышыткан кукылар да барсы да безнеке булды. Шулар белән исән калдык. Шул үләннәр безгә ныклык һәм көч бирде ди ул. Мәктәп бетергәчтән бер җал гүркигә бардым торып чыгарыга. Кешеләр белә. Анда инде дирәк акчаланып кайтып, товарлар алып кайтып, кайткачтан тегүчеләргә киемнәр тектереп, шулай итеп шул җылны шушында торышка киюгә чыктым. Фермада эшләгәндә Торыш авылы егете Габдрахман белән таныша. Озак йөрмиләр яшьләр. 1955 елда Торышка килен булып төшә Фәридә апа. Армиядан кайткач инәсе генә булган. Атасы сугышта үлгән, кайтмады. Габдрахманның шулай итеп инәдә кызлы сымак биянай бергә үстек, яшәдек икәүләп. Яш базауларда карадым, сыерда салдым. Башта кергәч шушка да карадым, шушка бар ие. Яңадан симәккә күчте шушка. Симәкләр елга башлар, бер колхоз булып кушылып, шулай итеп сыер фермада, лагерләрдә сыер савып йөрдем. Фәридә Галиеваның 11 оныгы, 24 оныкчыгы бар бүген. Аларның һәр кайсы әниләрен, әбиләрен һәм дәвәниләрен яратып, хөрмәт итеп яшиләр. Бер оныгы, төпчек кызының улы Данил махсус хәрби операция башланганнан алып, илебез чикләрен саклауда батырларча көрәшә. Юбилей көнендә кадерле әни, хөрмәтле дәвәни барлык якыннарыннан котлаулар кабул итте. Бик лайыклы әни безнең өчен. Рәхмәт әткәй белән әнкәйгә, алар безне шулай дөньяга китергәннәр өчен. Шулай укыттылар, рәхмәт яусын. Аннан инде мин үзем Түбән Камага киттем. Әнкәй бик бәхетле, 5 баласы да исән сау. Агый белән килен хөрмәтендә яшиләр. Без инде кайтып шулай йөрибез, рәхмәт аларга. Мен иң зурысы инде әнкәйнең 70 тула үземә дә. Алла бирсә. Шул әнкәй, безнең әнкәй әткәй Аллага шөкер үрнәк булдылар, инде үрнәк гаилә, әйбәт итеп тәрбияләп үстерделәр. Төп җырт инде менә кайтып җыелабыз бергәләп. Кайчан кайтсаң да ишек ачык, Аллага шөкер. Әнкәй ана каз кебек бөтенебезне җыеп тора инде. Килен белә энем инде. Төп шунда бер каядап китеп тә булмай, үз дөньям, үз өем, үз балалар, улым, киленем бар дип тора инде. Бер контролда инде бит аңа. Бер кисәк тә инде. Бүде шык калайын, бүде аша әле, ашыгын шокларга да бәҗәк куялы. Тышырга шыгы бер инде. Дәдәр паралка шык берем дип инде. Бит киткәч тә әйтмәйин дә. Бар чыгып урап кайтыга, алак тормагы да инде шунысы бар. Куркам дип берүдем дие. Без бик бәхетле инде, Аллаһка шөкер, менә 5 бала үстек. Әнкәй гомер бей фермада булды инде безнең.
Bizning әбекейбез бар, бик акыллы карчык булды, Аллага шөкер, шул карады инде ул фирмада чакларда. Гел аның тәрбиясендә булдык. Инде әнкәй инде бар үзенең үлеген эшләде инде, кайткач бөтен кирләре юк, бөтен үс башларны шул карый торган инде, әбекей әзерли торган инде. Бар килен, син эшеңдә эштә йөрисең бит, син эшең белән давыр дип. Biz 65 yaştayız kadar. Enki bilen bik bәхетле biz. Әниләрне бик enkilerine terbiyeliler indi, qaraylar. Olay bizga kiram demey indi. Şul kunda kirib xallar bilan. Siz үзегез дә торышта яшисез. Әйе. Biz инде апа белән төп нигездә шушы әби бабай янәшәсендә үскән балалар. Аларга инде бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Безне үстерүдә инде аларның да өлеше бик зур. Әби белән бабай 5 балага гомер биргәннәр, 4 кыз. Шуларның арасында бердән-бер малай, ул безнең әтиебез. Бүгенге көндә дә инде менә әби, малайы һәм килене янәшәсендә бик матур итеп гомер кичерә. Фәридә Галиева 15 ел көнне 90 яшьлек олуг юбилейын билгеләп үтте. Бу көнне аның янына район җитәкчелеге дә килде. Фәридә апа район башкарма комитеты җитәкчесе Ирек Салихҗанов, район ветераннар советы рәисе Илгиз Низамов һәм Симәк авыл җирлеге башлыгы Рифат Садыртдиновның котлауларын кабул итте. Гомер буе инде шушы җирлеккә хезмәт куйгансыз. Инде калган гомерегез байлыкта, матурлыкта, балалар куанышында матур итеп үткәрергә насип булсын, яме. Фәридә апаның бүген урыны түрдә. Үзенә дип атап эшләнгән бүлмәсендә йомшак урыны да, телевизоры да бар. Һәр туган көнне күрә алуына рәхмәт әйтеп, балалары, онык һәм оныкчыкларына бәхет теләп дугалар укый ул. Җанлары мен булып, тынычлыкны яшәргә ястан тазалык белән. Мен шулай димән. Тормышлар матурмы соң? Матур, Аллага шөкер. Bir gene uğram күрәсең бит чиста. Әсфәт урамнарыбызда. Бу көнне авылның ак абисе йортыннан кунаклар өзелмәде. Йорт эче чәчәк гөлләр, тәмле күчтәнәчләр белән тулды. Фәридә апаны котларга оныклар, оныкчыклар, кияү киленнәр, туганнар, дуслар, авылдашлар килде. Хәтта иртәдән үк болытлы, яңгырлы булган көндә Фәридә апаны котлап аязды. Аның күңелен генә түгел, бар дөньяны балкытып кояш чыкты. Әле бик күп кояшлы җәйләрне, ак карлы кышларны күрергә насыйп булсын Фәридә апа. Фәридә Гантинова, Динар Нуртинов, Мөслим телевидениесе. Аргамак ат спорты комплексы ат яратучылар өчен үзенә күрә бер үзәк биредә ялларын кызыклы һәм истә калдырырлык итеп оештырырга, ат спорты белән шөгыльләнергә, сәламәтлекләрен ныгытырга теләгән һәркем өчен барлык уңайлыклар да тудырылган. Комплекс ел дәвамында спортчыларны гына түгел, тамашачыларны да үзенә җәлеп итә. Аргамак ат спорты комплексы Мөслимнең горурлыгы булган объект. Бирдә барлыгы 300-гә якын ат тәрбияләнә. Шуларның 10-сы конкур атлары, тагын 10-сы балалар йөри торган атлар, 6-сы юртаклар. Занимаюсь я 6 лет. Занимался я в детской юношеской спортивной школе в городе Новосибирске. Вот уже 17 лет я веду свою конную жизнь. Параллельно занимался вокалом. В один момент пришлось выбрать направление конный спорт. Потому что лошади умеют притягивать своей магнитудой к себе. Случайных людей с лошадьми не бывает. С лошадьми работают в основном те, кто готовы посвятить всю свою жизнь животным. Тәҗрибәле тренер җитәкчелегендә яшь җайдаклар ат белән идарә итү серләренә өйрәнә, дөрес утыру һәм каршылыкларны узу күнекмәләрен камилләштерә. Даими күнегүләр спортчыларга республика һәм төбәк-ара ярышларда уңышлы чыгыш ясарга ярдәм итә. Это ледниковый период, ганноверский жеребец 2012 года рождения, мой боевой партнер. Мы с ним ездим на всероссийские международные региональные соревнования. Он в своем прошлом и по сей день чемпион. Со всех стартов возвращается с медалями и чисто пройденными маршрутами. Выступает по высотам до 130-140 сантиметров. Я прыгала на этой кобыле маршруты и одиночные барьеры. Маршруты 60 сантиметров и 70, а одиночка 130. Ну, она буденовской породы, рыжая. А еще у нее пятнышко есть вот тут, белое. Ее зовут Ремини. Слушается? Да. Ей 8 лет. Она 2018 года рождения. Мөслим лицейның 9-нчы сыйныфын тәмамлаган Таңсылу Шәрипова Аргамакка 12 яшендә килгән. Ул атлар турында сәгатьләр буе сөйли ала. Монда инде 4-нче ел шөгыльләнә. Бу аңа мәктәптә белем алырга бер дә комачауламый. Аттестатында 4-ле һәм 5-ле билгеләре генә аның. Когда я только перешла к новому тренеру, меня посадили на данную породу,
И нам сперва в паре было очень тяжело, мы друг друга не понимали, но со временем мы с ним смогли прыгать. Мы не понимали друг друга. Но в последнее время он начал меня выручать на каждой тренировке, когда я неправильно его поворачивала на барьер. И мне очень радостно то, что в моей жизни появилась именно вот эта лошадь, с которой я нашла общий язык. Һәр ат үзенә күрә аерым холыкка ия. Көн сайын аларны карау, дөрес тукландыру һәм күнегүләр үткәрү зур хезмәт таләп итә. Ат белән кеше арасында ышаныч булганда гына уңышка ирешергә мөмкин. Штаб ашатабыз, осларын алабыз, чистартамны әбит ашатабыз хәзер. Аларга солы ниләр ясалган кашы бирәбез инде. Әбиткә иттән. Бу кашыны ничек ясыйлар? Үзебез ясыйбыз. Аны рецептлар да бармы? Бар инде, ниләр кушабыз, витаминнар ниләр кушып ясала инде. Комплекс балалар һәм яшүсмерләр белән актив эшли, даими рәвештә ярышлар үткәрә, шулай ук кунаклар өчен экскурсияләр оештыра. Моннан тыш Аргамакта өлкәннәр дә шөгыльләнә. Биредә мөслим өлкәннәр һәм инвалидлар интернат йортында яшәүчеләр өчен анималотерапия дәресләре үткәрелә. Выездка – это высшая школа верховой езды, где обучают дрессуре. Да? Выездка – это прежде всего баланс и гармония между всадником и лошадью. Он очень заводной конь, с очень неожиданно резким характером. В руках он чудесная, милая лошадка, а верхом он настоящий боец. Самое главное для детей, я считаю, это соблюдение техники безопасности на территории комплекса, да, и это четко слушать тренера. Вообще детям это очень нужно и полезно социализироваться с животными. Животные учат не только полюбить, погладить, но и большой ответственности. Приучают к труду и к дисциплине. Аргамак ат спорты комплексы чемпионнар тәрбияләү урыны гына түгел, хезмәт, җаваплылык һәм хайваннарга мәхәббәт тәрбияләү мәктәбе. Биредә һәр күнегү яңа тәҗрибә, һәр чыгыш зур хезмәт нәтиҗәсе. Ат спорты белән кызыксынучылар өчен Аргамак ишекләре һәрвакыт ачык. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртинов, Мөслим телевидениесе. Җәйге каникулларда малайлар һәм кызлар ислам әхлагы, шәфкатьлелек, дуслык, өлкәннәрне хөрмәтләү кебек кыйммәтләр белән таныша. Әхлак яллары районыбыз мәчетләрендә оештырыла. Әлеге яллар авылларда ничек үтә, аларны кемнәр оештыра, балалар нинди тәэсирләр белән кайта? Тулырак Гөлназ Җәлилова репортажында. Агымдагы атнада Мөслим районы мәчетләрендә балалар өчен әхлак һәм сәламәтлек яллары оештырылды. Тойгилдә авылында әхлак яллары кызлар һәм ир балалар өчен аерым төркемнәрдә, Кыйбла мәчетендә һәм Яшел мәчеттә оештырылган. 6 көн дәвамында балалар дини әхлак дәресләре ала, хәрәкәтле уеннар уйный. Бик яратып киләләр алар. Инде алар кыштан инде сорый башладылар, очраган сайын быел да лагерьга киләбезме, лагерь буламы дип. Дин дәресләре әмнә ятлатабыз. Былтыр да ятлаттым инде, кайберсе оныткан да инде. Менә шуны кабатлаулар инде. Хикмәт күп өйрәнүдә түгел, өйрәнгән хәтлесен дөрес итеп өйрәнүдә, балаларга өйрәтүдә инде безнең. Шу хәтлеләр теләп йөри, менә хак микән бу дим инде үземдә инде гел. Дәресләргә күрше Игенче авылыннан Мөслимнең үзеннән дә йөрүче кызлар бар. Арина монда 3нче елын бик теләп йөри. Мин Игенчедән киләм, мине һәр көн әйтеп киләм монда. Монда нык күңелле өйрәтәләр. Менә бүген өйрәндек Фатиханы, кичә дә әз генә өйрәнгән идек. Монда нык күңелле, яңа дусларны күп таптым. Яшел мәчет ишек алдында балаларга уйнар өчен мәйдан җитәрлек. Ашау-эчү өчен ябылы урын булдырылган. Яшерен садакалар әти-әниләрнең ярдәме белән көнгә бер тапкыр ашау оештырылган. Ризыкны балалар теләген искә алып пешерәләр. Бик теләп йөриләр балалар. Шулай көндүз ашатып, аннан кайтарып җибәрәбез. Ашагачтан намаз укыйлар да, аннан кайтып китәләр инде. Әти-әниләр булыша, акчалата һәм продукция китерәләр. Тоже. Нинди ризыклар пешерәсез? Макарон белән фаршлар шулай. Бүген менә бәрәңге пюресе белән колбасаны кыздырып салып бирәчәкбез инде. Кыйбла мәчетендә ир балалар өчен дәресләр үткәрелә. Балалар белән шөгыльләр үткәрү өчен Мөхәммәдия мәдрәсәсеннән шәкертләр килгән. Балалар өчен һәр яңа гыйлем алар тормышында зур яңалык. Мин монда 2нче ел йөрәм. Монда без өйрәнәбез әдәпкә, намаз укырга өйрәнәбез, дуалар яклыйбыз. Тагын без уйныйбыз, зарядка ясыйбыз, йөгерәбез.
Әхлак һәм сәламәтлек юллары файдалы белем туплауга, сәламәт яшәү рәвешенә омтылыш тәрбияләүгә, яңа дуслар табуга ярдәм итә. Мәчетләрдә узган мондый яллар елдан-ел күбрәк балаларны берләштереп, аларның күңелендә игелек, ихтирам һәм рухи кыйммәтләргә мәхәббәт тәрбияләүгә хезмәт итәр дип ышанабыз. Гөлнар Җәлилова, Динар Нуртиров, Муслим телевидениесе. Петров Крәшин татарлары бәйрәме, амма Петровны Крәшиннәр генә түгел, районда яшәүче бөтен милләт вәкилләре дә көтеп ала. Яңавыл авылына Петровга кемнәр генә килми. Петровга гына хас кызыклы уеннар, бәйгеләр, бәйрәмнең үзгә матурлыгы шулай җәлеп итә. Петров бәйрәменнән Фәрида Гайнетдинова репортажы. Быел да Петров мәйданы кунакларны җылы кояшы Крәшин халык җырлары белән каршы алды. Мин үзем Лаеш районыннан, Атабай авылыннан. Но шушы авылым белән минем ничектер связь бар. Чөнки минем хатын шушы усыныкы, усы Крәшине. Мин җылда шушы бәйрәмгә кайтам, сагынып кайтам. Чөнки бу все-таки хатынның туган ягы да һәм минем яшь чакның үткән урын дип әйтим инде. Чөнки мин шушы авылда эшләдем, монда минем тормыш юлым башланды. Бәйрәм чарасы Усыкай буйлары фольклор ансамбленең театральләштерелгән күренеше белән башланып китте. Авыл җирлеге башлыгы Галина Романова бәйрәм чарасын ачып матур теләкләрен җиткерде. Без барыбыз җыелабыз туганнар белән, тем более без үзебез Петров. Без үзебез әйтәбез, без бер-беребезгә ташлы без Петровлар, безнең көн дип әйтәбез инде. Шундый матур җирдә безнең Петров уза. Барсына да әйбәт кенә итеп узгарганы. Бәйрәм чарасына Ершаллах шәһәреннән кайткан 85 яшьлек Ольга Тазова Апак Түтә исеменә лаек булды. Аңа истәлекле бүләк тапшырылды. Апак дәдә исемен алган Павел агага Петров түбәтәе тапшырылды. Петров бәйрәменең хөрмәтле кунагы район башлыгы Берт Хуҗин да кунакларга тәбрикләү сүзләрен юллады. Елдагыча матур иттереп үткәрик, матур иттереп иң мөһиме яшик. Бердән булып, бер гаилә булып ничек без Мөслимдә яшибез? Бездә мөһим түгел. Татар, Крәшин, урыс, марый кем генә булмасын, biz рәхәтләнеп аралашабыз, бергә бәйрәм итәбез, бергә шатланабыз, авырлыкларны бергә кичерәбез. Яңа авылның Петров аланы бик күп кунакларны үзенә җыя. Бу көнне авылы бәйрәмен күрергә бик күп авылдашлары, карындашлары кайта. Каждый год мы сюда приезжаем. У меня мама, папа здесь родились. Здесь корни отсюда. Душа тянется сюда, поддерживаем традиции. Это старинный праздник. Bu kalışı Petrov'dan домашние дела завершение ülgürüge barajıya başlar. Kabullar degen zaman. Bütün ayberneği gözümüzden gibi. Maydan jiğanı için bütün jiyilgan kişilerge birge dostlap, telefonsuz gına söyleşip birge bayram ettirge bolsun. Петров бәйрәме мәйданында Крәшин татарларының тормыш көнкүрешен, аларның милли рухларын чагылдырган күргәзмә дә оештырылган иде. Мен инде осы җирлегенә 3нче ел рәттән булышам. Булышам дип инде үземчә ярдәм итәсем килә. Чөнки без бердәм халык буларак инде. Фотозонны ясау үзем башлап җибәрдем димәсәң, башта гадирәк булды инде. Хәзер инде елдан-ел арттырабыз, үзгәртәбез. Балалар өчен дә инде, алар өчен дип тә кешегә фотографияга төшәргә урын булсын дип. Кайчанда даже сұрыйлар әлі. Сізге нәрсе түлисеме дем, елмайырға керек. Елмайымшы карточка келіп шықмайды, оңатабыз енді. Бәйрәм чарасы гадиде, шул ук вакытта Петров бәйрәменә генә хас булган уеннар, җырлар һәм шаян сүз белән дәвам итте. Фәрида Гайнетдинова, Динар Нуртиров, Мөслим телевидениесе. Матурлык тудыручы чәчәкләр белән әйләнә тирәне бизәүчеләр күп. Күп фатирлы йортта яшәп тә чәчәкләр үстерүчеләр бар. Металда Абсаттарова шуларның берсе. Мөслим авылының кооператив урамындагы 170-нче бу йортында яши ул. Металда паузе яшәгән йорт тирәсен ел сайын чәчәкләргә күмә. Бердән үтеп йөрүчеләр чәчәкләр янында тукталып, матурлык тудыру серләре белән кызыксына. Металда Абсаттарова һәм аның чәчәкләре турында алдагы сюжетта. Шушы йортта яшәүче Металда Абсаттарова һәр ел сайын йорт янына төрле чәчәкләр утырта. Район үзәгендәге оешмаларда чәчәкләр үстерү белән шөгыльләнүче ханымда үзләренең йорт тирәсендә чәчәкләр белән матурлау фикере туа. Без бәләкәй чатынык чәчкәләр утырта иде. Болыннарга пешән чабарга бара идем, бабай белән, чалгы белән пешән чаба идем. Шунда да сыклана идем чәчәкләргә. Яратам чәчәкләрне. Чәчәкләр белән күңелемне җуатам. Иренмим, эшлим, пенсия яшемдә булса да 7 дистәгә барса тутырам дигәндә дә Аллаға шөкер, кешем бар, Аллаһы Тәгалә кеш биреп тора миңа.
Шәшәк рассарларын иртә яздан ук әзерли башлый ул. Орлыкларын үзе дә үстерә, төрле сату үзәкләреннән дә кайтарта. Мин үзем утыртам рассады. Бөтен тәрәзә төбе тула, эш өстәл кертәм, гладильный доска тула, кухня кырындагы өстәл, тумбочкалар тула, бөтенесе. Кайда буш урын бар, подоконник калмыш, кайберсен теге урамда эшерим да, ошаганын сатып алам. Ел сайын диярлек шәшәк түтәлләрен туфрагын алыштыра. Аны да үз хисабына кайтарта Металда ханым. Суын да үзе сибә, шүпләрен дә бер үзе утый. Суны баштарак кыя казыттым. Кыш көне алмагач кыемның суы югалды, сыгыннан уйладым да, Венерага бардым да, сөйләштем дә, мен әйтәм, Венера шушлай, счетчик куйдырам, рөхсәт итсәгез дидем, рөхсәт итеп, счетчик куйдырып, шланка белән чыгарып сибәм. Үз йортлары янында матурлык тудыручы Металда Саттаровага сокланмый мөмкин түгел. Күптән инде лаеклы ялда булуына карамастан, әле бүген дә яшьләрдә җитез, тыңгысыз ул. Күңеле белән дә шәшәкләре кебек матур Металда ханым. Үстергән шәшәкләрегез сезгә озын гомер һәм бары сөенечләр генә бүләк итсен. Фәридә Гайнтинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар, Мирим Мавзалова сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз.